Вот, вон фундамент разобранный, вон, видите? Вот, вот сфотографируйте. Bu Yeşil Özən rayonunun Vasilyevo bistesi naq 2 aylik birida zo'r yong'in bo'la. Munchadan da yurtdan da bir narsa esen qolmay, xo'jalik to'lsincha yonib bita. Lekin mu'jiza, qurbonlar yo'q. 82 yoshlik abi esen qola. Bu kunduz bo'la. Muncha yog'ib jibara ham yotib tura. Shul vaqtda yong'in boshlana. Esen qoluning tub sababi uyda yong'in turida kesatuvchi jihoz o'rnashtirilgan bo'la. Я обратил внимание. Әлгі жиһазға игътибар иттем. Ул тавыш чыгарды, ишекне ачып җибәрүгә төтен бәрде. Янып үләрмен дип курыктым. Көч хәл белән капка янына барып җиттем һәм егылдым. Галина әбигә әлеге җиһазны узган ел ялгыз яшәүче өлкән кеше буларак президент программасы нигезендә куйган булганнар. В Зеландовском муниципальном районе в 2019 году 2019 елда президент программасы нигезендә Яшел Үзән районында 1000-нән артык янгын турында кисәтүче җиһаз урнаштырылды. 2019 елда Татарстанда 5000-нән артык янгын чыккан, анда 115 кешенең гомере өзелә. Бу узган ел белән чагыштырганда 15%-ка күбрәк. Айруча Аксубай, Әлмәт, Әтнә, Бөгелмә, Алабуга барлыгы 17 район Кара исемлектә. Шул вакытта төтен турында кисәтүче җиһазлы илләрдә булган янгыннарда бер корбан да юк. 2 көнлек мондый хәбәр биргечне хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә эшләтеп күрсәттеләр. Допустим, прозрачность атмосферного воздуха срабатывает при изменении структуры воздушной атмосферы. Әлеге җиһаз һава атмосферасы үзгәрүгә кычкыра башлый, ул хәтта температурага да карамый. 2016 елдан президент программасы нигезендә әлеге җиһаз мохтаҗ кешеләргә бушлай куела. Беренче чиратта күп балалы гаиләләргә, сугыш һәм тыл ветераннары, инвалидлар, ялгыз яшәүче өлкән кешеләргә. Инде 20 мең йортта 75 мең җиһаз урнаштырылган. Инде Кремль кешеләр үзләре дә сатып ала. Аның бәясе уртача 250 сум. Урнаштыруда да бернинди авырлыгы юк. Ул батарейка белән эшли. Этот датчик, он нужен не только там бедным. Наоборот, богатые должны больше, значит, беспокоиться за свою собственность, за свою жизнь. Поэтому надо, это не такие большие деньги. Каждый обязан иметь такое устройство у себя. Янгын сөндерү машинасын яңартканга караганда профилактик чаралар нәтиҗәлерәк тәгъдәттән тыш хәлләр министры. 1 ай элек Әлмәт районының Түбән Мактама авылында янгын чыга. Үзе генә яшәгән хатын-кыз төнлә төтенне кисәтүче җиһаз тавышына уянып китә. Аш бүлмәсе ишеген ачып җибәрсә, дөрләп янган ут күрә. Шундук тәрәзәдән сикереп исән кала. Әлеге җиһазны ул үз акчасына алган булган. Сакланганны Алла саклар дигән. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.